Жырлары яңгырый, уртада башкорт, үзбек, чуваш һәм якутлар бии, янәшәдә таҗиклар пылау пешерә. Барысында төп төрки бәйрәм Нәүрүз очраштырды. Нәүрүз кешелек тарихындагы иң борынгы бәйрәмнәрнең берсе. Кайбер чыганакларга күз салсак, тамырлары 3000 ел элек булган чорга барып тоташа. Фарсы теленнән Нәүрүз яңа көн дигән сүз. Икенче төрле аны фарсыча яңа ел дип тә йөртәләр. 300 миллион кеше өчен Нәүрүз уртак бәйрәм. Элек-электән аны татарлар да бәйрәм иткән. Тик бу елы акрынлап җуела. Аны соңгы 10 елда кабаттан торгыза башладылар. Хәзер ул республика дәрәҗәсендә уздырыла. Без 10 елга якын элек бу идеяны күтәреп чыккан идек. Һәм бүгенге көндә менә Нәүрүз мәйданында 12 милли мәдәни оешма бергә шушы көнне каршы ала. Һәр халык үзенең үзенчәлеген кертә. Нәүрүзнең йөзек кашы төрле халыкларның милли ашлары. Төрекләр гадәттәгечә пәхлава белән сыйлый. Таҗик һәм үзбәк егетләре сүзенә караганда, Нәүрүз бәйрәме өчен пешерелгән пылау аеруча тәмле була. Бәйрәм белән кутлыйм. Бүтән татар халкыны килеп, менә безнең пылауны ашап карасын. Бик матур бәйрәм, Нәүрүз бәйрәме. Менә үзбәкчә пылау пешергәннәр, бик тәмле, рәхмәт аларга. Сүмәлек милли бәйрәмнең төп нигъмәте. Шул ук вакытта Нәүрүзнең символы да. Иртәгә Нәүрүз бәйрәме дигән көн иң җаваплысы. Сүмәлек әзерләү өчен әлеге бодай орлыкларыннан бутка ясап, аның суы сыгыла. Шуннан соң ул 20 сәгать кайнарга тиеш. Аннары бал яки чикләвек пастасына охшаган тәм-том килеп чыга. Ул татлы, гәрчә составында 1 грамм шикәре булмаса да. Слово сумаляк, оно персидского происхождения. Сумаляк фарсы сүзе 30 фәрештә дигәнне аңлата. Риваятләр буенча 30 фәрештә төнлә тол хатын янына килгәндә, бер төн эчендә аңа бодайдан бутка пешергән. Хатын аны балаларына ошатып, аларны ачлыктан коткарган. Нәүрүз бәйрәмендә татарларның да үз милли сые бар. Төрки халыкларда, башка милләтләрдә аның төп ние булып плов пешерү утырса инде төп чагылышы булып, татарларда ул карга буткасы. Авыл буенча җөрибез жармалар, майлар җыеп, авыл халкыннан Нәүрүз әйтеп балалар белән шуны менә шушы Нәүрүз бәйрәмендә без карга буткасы пешереп, халыкны сыйлыйбыз. Бәйрәмнең асылы табигать белән гармониядә булуда һәм күрше-күлән белән дус тату яшәүдә. Нәүрүз бәйрәме белән чын калбыбыздан, үзбекләр уешмасына белән кутлыйбыз. Без алар белән бергә үткәрәбез күңелле итеп бәйрәмнәребезне. Казанда бу көнне Нәүрүз гүзәлен сайладылар. Очень здорово, что есть такой конкурс, где действительно девушек выбирают. Мондай бәйге уздыру бик күңелле, чөнки кызларны гадәттәгечә 90-60-90 параметрлары буенча сайламыйлар. Һәр милләттән булган кыз үз мөмкинлекләрен күрсәтә ала. Төрки халыклар яңа елны бары тик яхшы гамәлләрдән генә башларга киңәш итә. Алар чын күңелдән ышана. Нәүрүзне ничек каршыласаң, елың шулай уза да. Рания Абдрахманова, Рамил Шайдуллин, Ремзил Гарипов. Яңа гасыр каналы.